Hürmetli radyo dinləyicilər, hazır biz sizin ixtibarğa yazışı Marcel Gali'nin Nigiz əsəri boyunca işlənən Üyənkü ana qıssası degan radyo tamaşa təqdim etəmiz. İnscenirovka avtoru Barlas Kamal. Radyo tamaşada qatnaşanlar: Üyənkü ana Rashida Cihanshina, Tanzil Nikolay Yukachov, Baytirek Ирек Бахман, Султания Аграфина Васильева, Хикматулла Асфар Шакиров, Назифа Фарида Сафина, Мәдинә Дания Нурлы, Сафуан Асгат Хисмет, Науширван Николай Юкачев. Таныш булыйк. Мин Üyәнке ана. Таллар гаиләсеннән 100 яшәр затмын. Үсеп, тернәкләнеп җиткән һәм озын гомер кичергән төбәгем ямлы ак буе, затлы чатыр тау итәге, бик төгәл әйткәндә алтын булак авылы. Минем дә бала чагым бар иде. Кәүсәмә еллар быжрасы өстәлгән сайын хәтеремдә байы арта барды. Мин яшел кабыклы, нәзек тал булып дөньяга беренче тапкыр күземне ачканда, кыр тугайлардан бүтән гасыр җиле исә, мырҗалардан бүтән гасыр төтене чыга, авыл урамнарыннан сыек тузан туздырып, җигүл атларда бүтән гасыр кешеләре уза иде әле. Гел бер урында гына тамыр җибәреп үсәргә тиешлегемне аңлагач, әкренләп ихата тирәсендәге шаулы тормыш белән яшәргә күнектем. Кое янында мәш килгән хатын-кызларның, читән буеннан сөйләшеп узган ирләрнең, капка төбендә гәп кырган картларның сүзләрен диккать белән тыңлый торгач, мин әкренләп кешеләр телен аңларга өйрәндем. Гомерем буе шушы эшнең гаме белән яшәдем мин. Кайсы гына инең капкасын кайрып ачып, кемнәрне соңгы юлга озатканны да, олы юлдан сугышка киткәннәрне дә хәтерлим мин. Айлы төннәрдә күпме гашыйклар күләгә ягыма сыенып, бер-беренә иң кадерле сүзләрен әйттеләр. Аларның да сире миндә. Бәхет эзләргә чыгып киткән егетләрнең тегермән үреннән күмелгәндә соңгы тапкыр авыл ягына борылып карауларын да мин күрдем. Яфракларым телендә барысын да сөйли алам. Тыңлый белгәннәр йөрәгенә
хәтерем куча. Кыссамны сезгә ирештергәндә, мин тәмамланып килүче 20-нче гасырның соңгы 50-60 елы дәвамында авылыбызда булган хәлләрне баян итәрмен. Авылдашларым белән таныштырырмын. Әнә пешәнчеләр кайтып килә. Атлы юлаучылар якыная. Капка сайын атлар туктала, әҗәп тынмый. Яшьләр кыр сакчысы Нәүширзан абзыйларын култыклап чирәмне ишек алдына алып керәләр. Улар да инде баскычка чыккалап кергән Сабирәттәй калҗайган идән ишегеннән күләгә кебек кенә кирип китте дә, шартлатып ишекне бикләп куйды. Аның гадәтен бөтен эш белә. Агач аяклы Нәширән абзый яткан җирдән җыр кили башлый. Эх, дускаем, рәхәте яшә миннән аерылгачта. Эх, сине сагынып кайттым мин сугыштан, убар. Шушы киртә казыклары тартып кайтармаган булса. Эх, кайтма дип ни ялварды бит югыйса. Белмисез, Палячкаларның шибәрлеген, Брониславага җитәргәме сиңа җан киптергән нәрсә? Кайтай диммени шушы киртәләр сагындырмаса? Жарлау түгел, җыларсың да, өзелеп сагындыргач. Берәм-берәм иләрдә ут сүнә. Ихата буйларына шомлы күләгә төшереп, ай күтәрелә. Тирә-күрше малайлар Нәүширван абзыйларын гаепләмиләр. Каршы гына үчегәләр һәм озын җепнең очына булавка бәйләп, тишеп, җепне бәрәңге аша уздыралар. Бакчага юшып кына кереп, булавканы тәрәзә рамына кадап куялар. Җепнең очын урам аша сузып, үзләре яшеренәләр. Җепне тартуга булавкага асылынган бәрәңге тук тәрәзәгә бәрә. Сабира тәтәй моны ире маташтыра дип шәшәләнә һәм Нәүширванын каһәрле. Шуқырып кына китсәңче шул палячкың белән, кадалып кына китсәңче. Барыбер кертмим, шатан тәре. Уф, Алла, чыкмый хәлем булмады шул. Тор әйдә, салкын тидерәсең.
Болай да гыжылдап кына тора үпкән. Тимәси карчак, Брониславага тимә. Сиңа тагын полячка, кеше көлдермәй ичмасам. Дәрсе! Кышкырма. Күршеләрне уятасың, кышкырма. Булыр, ышанам. Син бит авылда бер дигән адәм. Жә, әйдә керәбез. Шулай дигән. Şəhərməsindən qayıtqan atlar avul başından bırıldılar. Әлі hamon nindidir huzurluqdan oynaya almışa qapqa dibində turgan at qaravuşu Bayterakni xotini Sultaniya şәй suuna deb үйгә chaqira boshladi. Şәй içkən бар qarşıq. Mana uyanki bizga soqlanib turamal. Әткәйдән калган бердән бер мирас бит ул безнең. И хатасыз нисез юл кырыенда. Шулай инде. Әйе, берәрсе кисеп аударгандыр дип иртәләрен куркып уянам. Менә үзең безнең дисең, үзең хикмәт белән ничә ел инде исәнләшмисең дә. Абыең бит ул синең. Абый дигән булып, аерма яшьтә 2 ай инде. Исәнләшмәү бит ул дошман күрү дигән сүз түгел. Бөрүк сукмактан жүреп, бөрүк шишмә суын эчеп, туганың белән белешмәү. Әле эшлисең. Шулай килеп чыкты бит карчык. Әле шуны уйлыйм әле. Сугышта ел ярым гына йөрелгән югыйсә, күпме кешеләр, күпме җирләр күрелгән. Ярар. Алай әллә ниләр уйлап бик бетеренме әле? Госпитальдә ятканда түшәмгә карап гел бер уйлый идем. Исән имин калып, шушы өянге төбенә кайтып бер утырсам, үлсәм дә үкенмәм дип. 10 елдан артык гомер үткән. Менә беренче мәртәбә килеп утырдым. Әйткәнен оныта шул адәм баласы. Снаряд шартлагач, аңымны җыеп күпме ятканмын. Сибир җигете Колоколов Петр алып чыкмаган булса, дуслар идек без аның белән. Көн сайын үлем башында эленеп торганда, кешеләр тиз туганлаша икән. Тынышта, күр инде, үз туганым белән аралашмыйбыз бит. Син гаепле бит, Байтерак. Үзең башлап эндәш. Юк. Мен ул бөкре шайтанга мәңге эндәшәсем юк дип кем әйткән? Хикмәтме? Мен ул бөкремне үзем теләп алдыммы ни? Я. Ул тән ярасына кагылса, син аның җан ярасына кагылдың бит. Уйлап кара. Кайсысы авыррак? Яр. Калып торсын бу сүз. Исән кайту үзе зур бәхет. Моңа син сәбәпче, Султания. Сугышка чыгып киткәндә, кычаклыйм димәгән булсаң, исән каласы түгел идем бит. Кайтуга иләнешеп тә хаталанмадык. Менә өянке ана шаһид. Син аның гомерен саклап калдың бит. Сугыш астыннан килүчеләр утынга тилмергәндә дә кисәргә бирмәдең. Ничек кулыгыз күтәрелә? Шушыннан бит күпме ирләр сугышка китте. Үрдән авыл күмелгәч, иң соңыннан шушы өянке хушлашып калды безнең белән. Яу кырындагы ирләрегезнең хәтерен кисәргә ничек кулыгыз бара дип кышкырдың. Иске сарайны сүтеп ягарга алып киттем бит мин аларны. Язын, җылымса тымызык бер иртәдә, өянке ябалдашына киң канатларын җәеп, озын сыйраклы, гаҗәп зур кош килеп кунды. Ләк. Халык шаккатты. Моны яхшы фалга юрады. Бик еракта үлем гарасатына кирип киткән якыннарының сәлам итеп кабул кылды.
Сезне авылыбызның Фәтхелбаян улы Тәнзил белән таныштырыйм. Ул әнә авылыбызның уңган тракторчысы, ауру анасын еллар буе тәрбия кылып, улыгайып кына Өченче Сафуанга чыккан Мәдинә апасы белән күрешеп узды. Сер итеп әйтсәк, ул кибетче Хәнифә кызы Гөлширинне бик ярата. Сафуан абисы Тәнзилне дус итте. Аның белән олыларча сөйләшүчән булып китте. Сафуан абый, самолетта ұшу куркынычмы? Куркак кешегә күктә түгел җирдә йөрүе дә авыр. Моторы туктап, төшеп китсә? Андый чагы да була. Менә шунда сынала инде кеше. Куркакмы син? Түгелме? Синең егылып төшкәнең булдымы? Менә бу тимер тешләрне моторлык өчен куйдырган дип белдеңме син? Булды. Аяк та сынды. Теш казнасы да җимерелде. Самолетны саклап калырга кирәк иде. Андый чакта үзеңне онытасың ул. Менә бераз төзәтергә туры килде. Үземне дә, самолетны да. Ничә канатлы самолет таштың син, Сафуан абый? Ан икедә, синеңчә әйтсәк, ике канатлы да. Менә летчик буласың киләме синең? Үскәч, мин көтүче булам. Нәрсә? Көтүче дисеңме? Көтү көткәндә уйланып йөрергә була. Кызык син. Уйланырга дисең инде. Сафуан абый, сине летчиклыктан төшерделәрме ни? Шәп әйттең, әй. Летчиклыктан төшерделәрме ни? Нәүшербан абзый сүзе инде бу. Бөтенес шулай ди. Эй, сөйләсәң тарихы озын аның. Менә мин авылыбыз өстеннән очып үткәндә, әнигә дигән күчтәнәчләрне ташлап китә идем. Бер көнне карыйм, инәй каршы күренмәде. Урам киң безнең. Тип-тигез. Туттым да төшереп утырттым самолетны. Җыелды халык. Өйдә инәй температура белән ята икән. Врачка алып бармакчы булам. Гомер иткән нигезне ташлап китә алмыйм ди. Фельдшер чакыртканчы шактый гомер узды. Сәгать буе хәбәрсез тордык. Менә шуннан соң инде син әйтмешли, летчиклыктан төшерделәр инде мине. Каян белделәр? Каян белделәр? Кырыйда ярдәмчем бар иде. Менә хәзер ул минем орында. Әниеңнең авыры икәнен әйтмәдеңме? Күп нәрсәне белмисең шул син. Шул җайны инәй дөнья куйды. Сугыш бетеп, бер ел үткәч, Алтынбулак авылы кешеләре матур бер гадәт уйлап чыгарып, минем ялгыз моңсулануыма җылы кул белән кагылдылар. Җиңү көнендә хатын-кызлар, яудан кайткан иратлар минем яныма җыелдылар. Шушыннан киткәннәр иде бит алар, шушыннан озатып калганнар иде бит аларны. Ирләре һәлак булган хатыннар, кара хәбәргә әле дә ышанмыйча, эчке бер өмет белән үзләре чиккән кул яулыкларны
Минем ботакларыма илделәр. Алардан соң вәгъдәләр куешкан егетләре кайтмый калган кызлар ул яулыклар тотып минем яныма килделәр. Күзләр яшьләнделәр. Китте хатирәләр. Авылның шушы юлдан чыгып киткән 112 ир егете әйләнеп кайтмады. Ә минем ботакларымда алар истәлегенә 111 кулъяулыгы иленгән. Бер кулъяулык әлегә иленмәгән. Нәзифә кулында ул. Нәзифә җиңү көнендә 100 йыртып урамга чыга алмый. Ире Хикмәтулла турында ул немецларга сатылган, үзе теләп пленга төшкән икән дигән хәбәр бөтен авылга таралган. Иренең йөз карасы хатынының чәчләренә ак булып төшә икән. Нәзифә үзе иренең андый булуына һич тә ышана алмый. Ире белән үткәргән 1 ел гомерен кат-кат хәтереннән чигерсә дә, үзен мәҗбүр итеп тә шикләнер сәбәп таба алмыйча интегә иде. Караңгы төшкәч кенә курка-курка басып Нәзифә минем яныма килә. Кул яулыгын элә. Байтирәк аңа төксе карап ала. Тагын җылап шешенгәнсең. Кешеләрдән качып эләрлек булгач аны. Зинһар кешегә чыгарма, Байтирәк. Әйдә. Әйдә, өеңә озатып куйым үзеңне. Алай ук бетеренмәле, Нәзифә, үтәр. Бу дөньяда ни генә булмас. Байтирәккә ачуланма син. Гарип кешенең җаны каты була аның. Менә мин аның көенә генә торам. Әйдә. Сез язучы Марсель Галинең нигез әсәре буенча эшләнгән «Яңкы ана» кыйссасы дигән радио тамашаның беренче өлешен тыңладыгыз. Аның икенче өлеше тиздән Россия радиосының яңалыклар чыгарылышын. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, әдәби драматик тапшыруларыбыз дәвам итә. Хәзер без сезнең игътибарга язучы Марсель Галинең нигез әсәре буенча эшләнгән «Яңкы ана» кыйссасы дигән радио тамашаның икенче өлешен тәкъдим итәбез. Инсценировка авторы Барлас Камал. Радио тамашада катнашалар: Яңкы ана, Рәшидә Җиһаншина, Тәнзил, Николай Юкачев, Байтирәк, Ирек Бахман, Султания, Аграфина Васильева, Хикмәтулла, Әсһәр Шакиров, Нәзифә, Фәридә Сафина, Мәдинә, Дания Нурлы, Сафуан, Әсхәт Хисмәт, Нәүширван, Николай Юкачев. Сугыш бетеп, 1 ел үткәч, Алтынбулак авылы кешеләре
матур бер гадәт уйлап чыгарып, минем ялгыз моңсулануыма җылы кул белән кагылдылар. Җиңү көнендә хатын, кызлар, яудан кайткан иратлар минем яныма җыелдылар. Шушыннан киткәннәр иде бит алар, шушыннан озатып калганнар иде бит аларны. Ирләре һәлак булган хатыннар, кара хәбәргә әле дә ышанмыйча, эчке бер өмет белән үзләре чиккән кул яулыкларны минем ботакларыма илделәр. Алардан соң вәгъдәләр куешкан егетләре кайтмый калган кызлар кул яулыклар тотып минем яныма килделәр. Күзләр яшьләнделәр. Китте хатирәләр. Авылның шушы юлдан чыгып киткән 112 ир егете әйләнеп кайтмады. Ә минем ботакларымда алар истәлегенә 111 кул яулыгы иленгән. Бер кул яулык әлегә иленмәгән. Нәзифә кулында ул. Нәзифә җиңү көнендә йөз йөртеп урамга чыга алмый. Ире Хикмәтулла турында ул немецларга сатылган, үзе теләп пленга төшкән икән дигән хәбәр бөтен авылга таралган. Иренең йөз карасы хатынының чәчләренә ак булып төшә икән. Нәзифә үзе иренең андый булуына һич тә ышана алмый. Ире белән үткәргән 1 ел гомерен кат-кат хәтереннән чигерсә дә, үзен мәҗбүр итеп тә шикләнер сәбәп таба алмыйча интегә иде. Караңгы төшкәч кенә, курка-курка басып, Нәзифә минем яныма килә, кул яулыгын элә. Байтирәк аңа тексе карап ала. Тагын җылап шешенгәнсең. Кешеләрдән качып эләрлек булгач аны. Зинһар кешегә чыгарма, Байтирәк. Әйдә, өеңә озатып куйым үзеңне. Алай ук бетеренмә әле, Нәзифә, үтәр. Бу дөньяда ни генә булмас. Байтирәккә ачуланма син. Гарип кешенең җаны каты була аның. Менә мин аның көенә генә торам. Әйдә. Бүре маңгай кушаматлы Тәнзилнең бик якын 2 дусты бар. Берсе Байтирәк улы Забир, икенчесе Фирзан. Шулар инде буржуй кушаматлы Кырышбайны мәзәк хәлләргә калдыралар. Бергәләшеп, айрым-айрым гына булдыра алмыйлар. Теге көчле өлкәнрәк бит. Инде әйткән идем. Тәнзил район үзәгендә 3 класс югары укыган Гөлсиринне бик якын итә. Аны Нәширван абзыйсы әйткәнчә, палаш крип иртмәкче. Кыз мәктәптән кайтканда Тәнзил аны каршы ала. Аннары магнит кешенә
тартылгандай ара калдырып кына кыз артыннан бара. Шул шак егет авыл ишендә Нәүширбан абзыйсына тап булды. Малай, сен бүген көтүдә бит. Малларны калдырып, нишләп йөрисең монда, Нәүширбан абзый, сине күргә дип кайтып бара идем әле. Ни бит, бузавыгыз арканын үзгән. Бөтен аръякны бетереп чабып йөри. бер бузау бөтен аръякны бетерә ала димени. Сез шәймалар үртәп үздергәнсездер әле, күккәй бурлары. Билләһи юк, үзе ышкынган. Киттем мин, Нәүширбан абзый. Әйтү миннән иде. Көтүчелектә ярыйсы да соң. Эх, ерак-еракларга китәсе иде. Ул чагында Полячка Гөлсирендә мине күрмәмешкә салышып йөрмәс иде. Шу. Кем булыр бу? Кара пинжәк кигән, күн чымадан тоткан. Бай тирәк абыйларга керергә әйтәме? Әнә, йорт хуҗасы үзе дә килеп чыкты. Аптырап калды бугай. Килегә китмәкче була. Сау мөнкәш. Әллә танымый торасыңмы? Хикмәтулла бит мин. Кайтып төштем менә. Кит. Туган түгел мин сиңа. Кит. Кеше күзенә ничек күрерсең икән? Ник кайттың? Китмим. Ишекне биклим, кит. Я Ходаем. Минем бөтен хыялым туган илгә, туган нигезгә кайтып егылу иде бит. Эй Раббым. Әгәр Нәзифә дә ишектән борса, эй, янке, синең ботагыңа асылнам. Туган нигездәгеләр йөз чиергәч, җан асраудан ни мәгънә? Хикмәтулла! Тәрәзәдән күргәч, башта танымадым. Я Хода, сине дә күрер көнем бар икән. Төшем түгелме бу? Нәзифә җаным, Нәзифә, өн бу җаным, Нәзифә. Исән генәме? Ят ескилә сине, Хикмәтулла. Беләсеңме, киткәндә синә нинди ескилә иде, беләсеңме? Әле дә хәтеремдә. Нинди? Мунча исе. Тәмле. Әшкелтем корым исе килә иде. Әни кичтән күлмәкне юып мунчага элгән иде. Шул хәтереңдә сакланган икән. Әни 5 ел элек үлде. Беләм. Бөгелмәдән тегешнең бер малаена утырып кайттым. Барын да сөйләде. Юл тузаннарынан арыным да Нәзифә, әтиянинең каберләрен зиярат кылып кайтырбыз. Аннары авылдашлар, картлар белән күршәсе бар. Хәлләреңне иң әүвәл миңа сөйлә инде. Кайтып сулу алгач, үз иенә ияләшкәч, Нәзифәсе янында икәнлегенә тәмам ышангач, Хикмәт дәһшәтле үткәннәрен сөйләде хатынына. Кургашын кебек авыр хәтерен кузгатты. Ничә качтым мин Нәзифә канцлагердан.
Ничә мәртәбә тотып изділер. Италия ишегендәге үлем лагерында чакта бер таң алдыннан гайри табигый тынлыктан сискәнеп уяндым. Ишек алдына чыктым. Бөтен лагерь тирән йокыда. Кояш әле күтәрелеп кенә килә. Карасам, вышкада сакчылар юкка чыккан. Тимер чыбык килт арасында беркем дә юк. Лагерь капкасы шарашык. Ул арада шымлы гүрелдәп авазлар ишетелә башлады. Ачык капкадан кирип килүче үй түмәле таныкны күреп алдым. Ой, Ходаем. Люктан җиңнәре сызган улы, табак битле, шутыр кара нигер башын чыгарган. Артыннан икенче танык, аннан өченчесе. Менә сиңәме? Нәрсә икәнен дә аңлашып өлгермәдем. Артык зур шатлыктанмы, артык нык хәлсезлектәнме, иштән күтәрелеп килгән дулкынны сыйдыра алмыйча плацка сыгылып төштем. Эй, Аллаһ. Пароход трюмында гына аңыма килдем. Шиксез океан киңлегендә чайкалган пароход Америка киемнәре кигән әсирләрне каядыр алып бара иде. Әйне шунда, Куба травында, ялчы хәлендә шикәр камышы плантациясендә эшли башладым. Тагын качтым. Багам утрауларының берсенә килеп чыктым. Йөк белән бергә француз пароходының трюмына ләгеп, материкка кайтып егылгач, өметем артты. Мен бәхетемә каршы атарга хөкем ителгәнем немец төгәллеге белән кагазгә теркәлгән иде. Ат сүздән кыдрәтле булган кагазлар табылуы туган авылга кайту сәгатьләрен бермә-бер тизләтте. Ey Аллаһка шөкер булган икән. Тикшерүче дә хайран калды. Рядовой солдат булган совет әсирен атарга хөкем итү фашистларда бик сирәк күренеш диде. Менә хәзер Назифә исән-имин кайту шатлык астында кысыкрап торган ярам вакыт ярасы. Үз тормышыбызга күнегеп китәргә, бар булдыгым белән шуңа киләнергә вакыт кирәк. Әйтәсең дә юк. Я, авылда ни хәлләр? Шаугыр килеп, су кыйнып ята идек. Өстебездән кара шәүлә чыгызды. Күтәрелеп карасак, самолет. Мондый да зур канатлы, аппак самолетны төшебездә дә күргәнебез юк иде әле. Бер-беребезне тапты, тизрәк судан чыгып, ярга күтәрелдек. Тавышсыз аэроплан. Төшә бит бу малайлар диштек тә, түбәнәя барган самолет артыннан йөгердек. Забир, Фирзан, мин. Ул да түгел, икенче самолет килде. Барып җиткәч белдек. Самолет түгел, планерлар икән. Аннары Шишмә тауына чын самолетлар да төште. Безнең авыл өстенә уза торган ике канатлы самолетлар. Алардан да кызыгы, чын самолетларның берсе белән Сафуан абый кайткан булып чыкты. Ни гомер үткәч. Алар Мәдинә апа белән безнең капка төбендәге утыргычта сөйләшәләр иде. Барып күрешергә иде дә. Төн бит инде. Уялдым. Качып тыңлап тору әдәпсезлек булыр сыман. Тыңлыйсы килә. Шул кадәр сагындым мин сине, Мәдинәкәй. Дөньяда бер шибәрлегеңнең кадерен генә белмисең бит син. Матур сүзләр сөйләмә, Сафуан. Без аңа күнекмәгән. Бер ел бит. Бер ел эчендә минем гадәтне онытмадыңмы ни?
Ялгыз хатынга 1 ел гомер аз түгел. Сагындым дисең, өзең киттең дә югалдың. Сен хатлар язып тұрдың бит. Сеннен бір жауап болмады. Мин бит язып өйрәнмәгән. Көләрсең дип курыктым. Сине. Усал деген даның бар авылда. Bir қатлы сабый икәнлегеңне күпләр белмидер дә әле. Минем синнән башка берәүне дә бусагамнан атлатып керткәнем булмады бит. Шанам, Мәдинә. Китик моннан, Мәдинә. Самолетка утыртам да. Иртәгә. Ташла син бу йортыңны. Казанда менә дигән фатир алдым. Яшәргә була хәзер. Мин бит үзем генә түгел шул. Дем суқыр әбине кемгә калдырып китәм? Соңаны да үзебез белән алырбыз. Этеңне, Казбекны да. Булмый. Юк, Сафуан. Туган нигезне курытып, ничек инде менә шулай капылт кына. Монда бер туган кебек күршеләр. Юк, Сафуан, шәһәрдән куркам мин. Үзең кайт. Нигә киткәнемне беләсең бит, Мәдинә. Аэродромсыз, самолетсыз яши алмыйм бит мин. Монда якында гына андый мөмкинлек булмады, үзең беләсең. Күңелемне кузгаттың да. Китеп бардың. Шул килеш кенә яшәгән булсамсың, ияләшеп беткән идем инде. Ялгызлыкка. Мәдинә. Җыенда, китик иртәгә үгә. Шәшәк кебек йөртермен үзеңне. Бер кайда да эшләтмәм. Сафуан, иде сарыга йыргамы? Соңалайса берәр җиңелеш табарбыз. Хатларга җавап язмагач, әллә ниләр уйлап бетердем. Әл килеп төшкәч тә, Тимерхан абзыйдан курка-курка гына сораштым синең хакта. Көтмәгәндә шундый очрак чыгу үзе бер бәхет бит. Үзем планерда төшкән егетләрне сүккән булам. Үзем эштән сөенәм. Алар минем бу авылда яшәп киткәнне күз алдына да китерми бит, Мәдинә. Монда калган булсам, аэродром исен сагынып үләчәк идем мин, Мәдинә. Аңлыйсыңмы син шуны? Сафуан, әби йоклагандыр инде. Әйдә өйгә керик. Әйдәсең. Шушы төндә мин 1 яшькә олыгайдым бугай. Икенче көнне дә тауга халык агылды. Уракка төшкән чак булса, булайык җыела алмаслар иде әле. Бираздан төнгегә сакларга куйган җирдән планерларында күтәреп алып менделәр. Самолетлар янында башы элмәкле озын арканнар ята. Агайлар аппак арканнарны тотып карыйлар, баш чайкый-чайкый сөйләнәләр. Шын ефәктән ишкәннәр бит, Мәңге үзенерлек түгел. Бер карасаң, ефәк шәл бәйләрлек. Иң шәбе бызау бәйләрлек, бызау. Базауга ищу. Искерт тарттырга диген ичмасам. Искерт тарттырып кая барасың инде? Казбекны әйтәм, миннән бәхетлерәк. Күн киеме ят кешеләр белән тыз-быз килеп йөргән Сафуан абыйның шаярын күкрәгенә сикерә, шыңшып аягына ятып ауный. Сөенеченнән койрыгын туктаусыз бутый, ничек заргып киткән иде бит ул аны. Мин әле һаман Сафуан абыйның янына барырга кыймыйча бер читтә басып торам. Кичә качып сөйләшкәннәрен тыңлаганымны күзгә карау белән сизәр дә, бармак янар төсле. Бираздан мине ул үзе күреп алды. Җил килеп, бөтен тешләрен күрсәтеп көлә-көлә иңемнән кысып тотуга, бер мизгелгә җирдән аерылып калды. Нихал тәнзеленекәш. Усып беткәнсең бит син, Нишләп була читтә генә,
кил әлі, күр әйді менің самолетіні, кил. Әйді, утыр әлі кабинаға, міне шулай. Әне, қара приборларыны қара тәнзіліні кәш, давай. Мин кабинада сынық рөліне тұтып отырам. Көз қыры білән генә кешеләр арасындан полячканы эзлим. Нишләп күрмисең әле ул? Әнә, буржуй шагылып китте. Ике кулында кесәсенә тыккан. Исе китмичә генә карап торган була. Кичә йоклап китүлә файдаланып, без аның аяк кулларын бәйләп куйган идек. Эй ярсынды, эй сугынды. Шишмәдек. Бозавын арканларга килгән Нәүширбан абзый коткарган аны. Монысын Зәбир әйтте. Бердән булсак пычагымда кыра алмый ул диде. Бираздан Гөлсирин күренде. Кулына куе кызыл тукрамбаш бәйләме тоткан. Чәчәкләр ярата ул. Тақыялар үреп кия. Тауның шықыр су урыннарында сибелеп утырган тукрамбашка исем дә китми торган иде. Гөлсирин кулында алар бөтенләй башка төскә кергән кебек. Буржуй кырыжбай аңа сырышып, нидер әйтә, гәүдәсен шин җегетләрчә тотып, кулын ботый-ботый сөйләшеп торган кара син аның. Күрәләрме мине дигәндәй, тирә-җүнгә масайлы караш ташламала да, астан гына безгә йодрык яный. Кичә су буенда бәйләп ташлаганны әйтсәк, полячка көлеп үләр иде. Абылай Кырышбайны һәр сүзенә баш селкеп, елмаеп тора бит әле. Әгәр бер класста укымасалар, аңа да ул нәрсә кирәк үскәнем дияр иде микән. Кичә кибеткә перәнек алырга кергәч, әнисе өчен сату иткән булып, миңа шулай диде ич. Үскәнем. Эш перәнек алып чыктым аның кулыннан. Бар әлі тәнзілелім. Мәдина апаңны ашықтырып кел, Хаман күрінмей, бізге бит қозғалырға вақыт. Мәдина апа китәмени? Қонаққа, 2-3 күнгә генә. Сафуан абайның йомышын үтәмиләр димени инде. Халык арасыннан бәрелә сугыла чыктым да, тамаралдым гына. Ләкин ерак китәргә туры килмәде. Тау астыннан менеп килгән Мәдина апа каршыма кинәт пәйда булды. Бүген ул тагын теге елдагыча эре чәчәкле күлмәктән яланбаш, ничектер юашланып калган сыман. Ә мин сүз әйтергә кыймый басып торам. Кая йөгрәсең үскәнем? Сафуан абый, син алырга җибәрде Мәдина апа дидем. Ул елмайган сыман итте дә туктап калды. Борылып карасам, түзмәгән ахыры. Сафуан абый ашыга булай таба килә. Телен асылындырган Казбек алданрак җитешеп, Мәдина апаның аякларына сыенды. Аннары миңа да кагылып китте. Шатлыгын шулай бөтен кешегә тигез өләшеп йөри иде бугай ул. Тиз бул, Мәдинәкәй. Китәбез. Ни булды сиңа, Мәдинә? Ачуланма, Сафуан. Бара алмыйм. 2-3 күнгә генә бит. Кунак булырсың да карарсың үзеңә. Булмый, Сафуан, аңла мине. Шул кадәр еракка ничек чыгыплар китим? Аннары... Эх, Мәдинә. Сафуан абый башын селкеп, авыр тулы йөз белән карап торды да, кырт борылып, ашыга самолет янына китеп барды. Берен яңламаган Казбек кына әле Сафуан абыйның каршысына төшә, әле Мәдинә апага килә, күзгә күренмәс җепле йомгакка гүя ике араны урарга, якынлаштырга тырыша иде. Мәдинә апа кешеләр җыелган җиргә якын килмәде. Шул урыннан самолетлар киткәнче кузгалмады. Күп тә үтмәде, самолетларга тагылган ефәк арканнарны сузып, планерларга беркеттеләр. Сафуан абый Казбекны иелеп сөйде дә,
кабинасына бик тиз сикереп менеп, ишекне ябар алдыннан авылдашлар белән хушлашып кузгалды. Казбекны тотыгыз, вентка урала күрмәсен. Самолетлар ерагайып, офыкта эреп югалгач кына тау өсте бушап калды. Шунда гына искәреп алдым. Мәдинә апа әле һаман да баягы урында басып тора икән. Яныннан безнең үтеп киткәнне дә сизмәде бугай. Томанлы күзләрен күтәреп карамады. Бу самолетлар үзләре кузгаткан җил белән нәрсәнедер еракка алып киттеләр сыман. Дөнья тарайып калды. Төш турында Мәдинә апа мине бу аярыннан чакырып алды. Күнитектән, киң җилкәле пинжәген кигән, башында беретка, гадәттәге тракторчы Мәдинә апага әйләнгән инде. Тәнзил үскәнем, минем белә барасыңмы? Казбекны күмеп кайтырыйк. Йөрәге ярылып үлгәндер инде мескен. Шул кадәр чабып. Эйх! Үзем гаепле. Алып китәм дигән иде бит. Калдыр дип үтенгән булдым. Эйх, үзем гаепле, үзем. Соңыннан урман юлыннан кайтып килгәндә, Мәдинә апаның ялгызын гына алдан җибәрдек тә, үзебез сарай тау ягына борылдык. Күлмәген җил кабарткан Зәвир алдан менә, мин аңа, Фирзан миңа тотынганбыз. Тауның иң биек ноктасында ерак диңгезләр, опкын кыялар телендә гүләгән җилгә колак салып, тын гына сөйләшеп утырдык. Эшебезнең дә йөзләребез гадәттән тыш уйчан, сүзләребез гадәттән тыш җитди иде. Бу безнең ваемсыз балачак белән саубулашуыбыз көне булгандыр мөгаен. Yıllar ağa, şılbar bulup ağa. Gümür şılbırının her bıcırasının üstüsü buğay. Şular hatırga birge bana. Benim hatırım tığız bıcıralar arasında. Jil, su, kıyaş dili bilen yazılgan. Ak tenimdeki bıcıralarının birisi, en yuqası qaralgan. Ул 1941 yılının rəqimsiz salqını dondurğanı. Yox, qış soğuğuna tügel. Аны kişiler turmuşunda bula algan vahşiliklərinin birisi, qandan bürtkən, məyitlərini yol taşı itib düşəgən, күз yaşın dərya itib ağızgan, ahzardan, sıqralsıq dağlardan, aşırğalanğan avazlardan ğibərət, şükətsiz muzika çıxarğan, Суғыш қаралтқан. Қан сіңген туфрақ тісі, суғыш шырайы ұл. 20-ші ғасыр қан құюда рекорд қойды шекелі. Яна 5 бармақтай 5 жыл өтуге, 21-ші ғасыр планетаны еңлер. Дәшәтсіз, қан түгісіз болсын иді ол. Қияш тирәлі, жер әйләнгән уңайға сызылған бұжыраларда, yıllar dirvenişi.
Әнә, зәңгәр рәшәткәгә тотынып, Тәнзил басып тора. Уйлары бал кортлары күчедәй. Шик буенда дошман пулясынан халак булган 20 яшьлек Зәбир һаман элеккечә эчкерсез елмаеп карый, нидер әйтергә теләгән сыман, хәйләкәр күзләрен кыса төшеп елмая. Бала чактан ул газиз бер төсмердә уйлап калган сүзе тере тавышы белән колагымда яңгырый. Иба-диба. Бу аның әни мин яңа дөнья күрдем дигән сүзе булгандыр мөгаен. Зәбирдән соң тагын бер гомер яшәүемә уңайсызланып, рәсеме каршында онытылам. Мин инде тәгәрәп кенә үткән еллар эчендә күпме иба-дибалар күрергә өлгердем. Ә ул тормышка гашыйк чиста елмаюын җуймыйча, мәңге яшьлегендә туктап калды. Янәшәмдә Фирзан да юк. Татар бугазы аша чыгып ул Сахалиннан бик сирәк кенә кайткалы икән. Юлларыбыз очрашмый. Күрешергә туры килгән юк. Эшебез иңенә салынган балачак дөньясын бер үземә күтәрү авыр. Бик авыр бу минутта. Искәрми дә торам. Такырыктан әни төшеп килә икән. Аш суына улым ди. Туйга да чакыралар үзеңне. Бәпкә үләнне сукмактан күз алмыйча, әни белән сөйләшә атлыйм. Нәүширван абзый үзе килеп чыгар сыман. Аягын гына түгел, елмаюын да сугышта калдырып кайткан Нәүширван абзыйны кычаклап алыр идем мин хәзер. Аңлыйм мин сине, Нәүширван абзый, аңлыйм дияр идем. Элек аның төксе йөзе ошамый иде бит югыйса. Гел аркылы килеп сөйләшү дә тешкә тия иде. Хәзер менә сагынам үзен. Гел буйга сөйләшүчеләр арасында бер аркылы сөйләшүче дә кирәк икән. Без кайтып җиткәндә, капка төбендә Хикмәтулла, Байтирак абзыйлар һәм минем әти сөйләшеп утыралар иде. Аю каны шәрәбе башына кырлы стакан киеп, утыргыч астына пысып утыра. Тәнзил, кая йөрисең син? Яшьләр ду китер анда. Кир тизрәк. Ана, Назиф апаң да сине эзләп килә. Картлар исәбенә язылдыңмы әллә, Тәнзил? Кирәйде. Сине көтәбез ләбаса. Аю каны стаканга бүленеп, кулдан кулга күчеп йөргәннән соң, сүз арасында тәмле итеп тамак кырулар кушыла. Фатхил баян шәп күрше минем. Тик бер начар ягы бар. Гомер буе көнләшеп миннән арттырга тырышып яшәде ул. Менә минем ич бармак тырнак төбеннән генә зилгән. Ә ул миннән арттырым дип, кара иншәде? Карагыз, а? Кулыны бүздерде. Яз җитсә без аның белән кан дошман булып китәбез. Ике арадагы занга якын килмим дип, мин бер адым ара калдырам. Ә Фатхил баян миннән арттырып, үз ягыннан ике адым калдыра. Моның бакчасы киңәйсен, эшләп чиләнсен Хикмәт дип шулай әйтә инде ул. Хәйләкәр. Хәзер инде әтинең дә дөньясы ишек алды һәм капка төбендәге утыргыч белән генә шикләнгән. Буш вакыты булды исә, әни әйтмешли, китапка кадала. Әле менә соңгы кайтуымда да Лев Толстойның Яңадан туу китабын колыма тоттырды. Мактый. Байтирак абзый инде күзгә күренеп бирешкән. Бөкресе аның гәүдәсен торган сайын җиргә ныграк индерә бара күрәсең. Шулай да кул кушырып ятмый, ихата тирәсен ныгытып йөри. Фашист тәресе куеп җибәргән йөк тирене тарта, күкрәкне кыса. Карале, Тәнзил. Кайын токта ширүне белми икән. Турган сайын
Катагына бара. 20 елдан артык бит инде югыйса. Сүтәргә кулым бармады. Зәбир кадаклаган иде бу тешне. Зәбир. Әйберләре исән, үзе генә юк. Соңгы араларда күземә күренә башлады. Менә абзар сис тартам бер көнне. Каршыма баса да, әнә дип күрсәтеп бара. Көрәкнеме, сәнәкнеме әле генә куеп китәм. Икенче җиргә күчерә дә куя. Гел аның хакында уйлагангадыр ул, Байтирәк абый. Хикмәт инденем, хикмәт. Кара әле, хикмәт! Хикмәтулла! Туй бүләген кыстырып кайтам. Авыл башында ялгыз өянке, аның каршысында бөкресе белән кыйманы терәп утырган Байтирәк абзый. Еракта зәңгәр гөмбәзле чатыр тау. Өянке бөкрәеп, Байтирәк абзыйга охшаган. Чатыр тау киң ябалдашлы, өянке сыман күренә. Шушы эш берәмлеккә карагач, кан тамырларыннан аккан вакыт тукталып кала. Гел шулай булыр сыман. Байтирәк абзый үзе ясаган утыргычта, кояшта җылынып утырыр, өянке талгын җилдә яшь ботакларын тибрәтер, чатыр тау текә маңгаен күтәреп, офыктан карар. Ничә кайтсам да шушы күренеш. Иминлеген җуймыйча мине каршы алыр шикелле. Бүгенге һәм үткәннәр. Үткәннәр дигәннән исән кеше бер кайтып күренә икән. Кайчандыр ситмәле кое янында ябага тупны тибеп уйнаган Давыт исемле малай хәтеремдә теш кебек кенә яши иде. Бик олы урында эшли. Шит илләрдән кайтып керми икән дигән хәбәрләр сугышка кадәр ишетелгәле иде. Хикмәтуллага, яисә Байтирәккә әллә нинди маркалар ябыштырган хуш исле конвертлар елга бер булса да килгәләп торды да сугыштан соң бөтенләй өзелде. Давытның инде исәнме юкмы икәнендә билгеле түгел иде. Көтмәгәндә, уйламаганда кайтып төште бит бер көнне. Хәер, кайтты дию бик дөрес булмас. Үтешли сугылып кына чыкканын авылдашлары да искәргә өлгерми калдылар. Башта Байтирәк белән Хикмәтулланы машинага утыртып, район үзәгенә алып киттеләр. Төштән соң 4-5 кара машина минем яныма килеп тукталды. Бер-бер артлы шыртлап ачылган ишекләрдән затлы киемле, таза ирләр, арттагы машинадан исә кара плашлы, үткен карашлы егетләр төште. Барысының да игътибар үзәгендә мәхәббәт сан савырлы, шал мыеклы кеше булды. Ул Сәмигулла улы Давыт иде. Аңа Давид Семенович дип кенә эндәшәләр икән. Кем генә булсаң да, нинди генә кәнәфидә утырсаң да,
Нинди машиналарда йөрсәң дә, син дөньяга килгән төбәгеңнең улы. Шул төбәк алдында гомерең буе бурычлы. Соңгы сулышыңа кадәр аңа сәлам торырга тиешсең. Давыт та олыгаймыш көнендә шул хакыйкатьне исенә төшергәндер. Туган нигезен, туганнарын күреп китте. Нигез хакын хаклады. İnsanның олы бурычларыннан берсен үтәде. Талның теге жагыннан әйләнеп үтмәсләр дисеңме? Туры юлдан үтмәсән инде җегетте юл. Җибегән була лабаса. Кәкре урау юл сайлап качса, бу егет андыйга ошамаган. Кайчан кузгалалар икән? Бар, белеп кайт әле. Мин шәй куя торам. Әллә алышына башлады инде бу сакаллы сабый. Жарый, хәзер кирип билеп чыгам, хәзер. Үзләре капкасыннан гадәттән тыш авырынган Солтания апа килеп чыкты. Әле югары оч ягына, әле түбән оч ягына карады. Иреннәре кыймылдады, тавышы чыкмады. Үзе каядыр омтылды, талпынды. Ниһаять, авызыннан үзәк үзгеч яңгырашлы сүз чыкты. Бай тирәк вапыгыз. Dünyalar үзгәрешенә дә яраша алмыйм бугай. Аңламассың, кояш аязга байый, икенче көнне китерә дә яңгыр кыя. Кышка карап җәй килми. Нидер үзгәрде. Яз килә. Җир җылына дип ышанып, береләремә яфрак өлгеләрен әзерләп кенә бетерәм. Кинәт салкыннар башлана. Җирне катыра. Әле җир исә башлый. Инде ачылыр мәле җиткән бире биләүләрен кая яшерим. Ничек җылытыйм дип төннәрен ут йотып чыгам. Сизгерлегем кимеде. Кешеләр әнә утырып та, ятып та хәл алалар. Мин гомерем буе аяк үрә. Буыннар каткандыгын җил искәндә генә аңлыйм. Бөгелә алмый хәзер ботакларым сынагына. Шулай да кешеләр белән янәшә үткәргән елларымның мәгънәсе бер гомергә генә торырлык. Тик үлем бер хак. Китәм тормыштан, китәм.
Сез язучы Марсель Галинең нигез әсәре буенча эшләнгән «Яңкы ана» кыйссасы дигән радио тамаша тыңладыгыз. Анда катнаштылар Яңкы ана, Рәшидә Җиһаншина, Тәнзил, Николай Юкачев, Байтирәк, Ирек Бахман, Султания, Аграфина Васильева, Хикматулла Әсһәр Шакиров, Назифә Фәридә Сафина, Мәдинә Дания Нурлы, Сафуан Әсгать Хисмәт, Науширван Николай Юкачев. 1996 елда магнитофон тасмасына язылган бу радио тамаша эфир өчен режиссер Әлфия Гыйлаҗи, тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина тарафыннан әзерләнгән. Әдәби-драматик тапшыруларыбыз шушының белән тәмам.